Махсус хәрби операциягә һәрвакыт актив ярдәм итүче, төрле яклап ярдәмнәр әзерләүче Балан авылының мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар төркеме бу юлы да беренчеләрдән булып элегешкә алынды. Алар бүгенге көнгә кадәр 100гә якын мендәр ясарга өлгергәннәр. Мендәрләрне тутырыр өчен товарларны авыл кешеләре дә алып килә. Мөслимнән җибәрүчеләр дә булды. Менә шушындагы волонтер апалар үзләренең булган запасларын алып киләләр инде. Эченә тутырыр өчен синтепоннарны менә диван ниләре, мендәрләре эшләреннән, авылдан менә алып килделәр безнең. Мөмкинлек булганда, апаларның җае булганда, шулай җыелабыз, бергәләп эшлибез. Әзер мендәрләрне дә баланлылар аерым бер кеше өчен түгел, андагы бар егетләр өчен әзерли. Махсус хәрби операциядагы егетләргә саклану киемнәрендә бары баланны да тегәләр. Кызлар белән җыелып, шунда мәдәни йортында тегә башладык. Да бер вакытны тукталып торды, но мен өйдә тектем инде. Һаман да өйдә тегәм. Бер костюм ныклап утырганда 4 көн тегелә. Аның материалын әзерләү, менә бу чукларын әзерләү бик узак инде. Аннары өлгеләргә беркетеп чыгарга кирәк. Шушы костюмнарым хотя бы бер җегетне булса да үлемнән саклап калса ярар дип бисмиллаларымны әйтеп тегеп утырам инде. Балан авылының мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар төркемендә катнашучылар егетләребез өчен тәмле чәйләр дә, киптерелгән ипиләр дә, ашлар да әзерлиләр. Хәтта Илһам япа үзенә дә 500гә якын дисплей ясап җибәргән. Дисплейләрне ясарга дигән хәбәр иң беренче чыккачтан да миндә электән дә җыелган шулай финики төшләре бар иде. Шуларны кызым тишә, шурпавер белән. Мин тезәм инде шул кешеләрдән, менә кызлар да бирделәр төймәләр, аның мулла дип атала бит муллаларын, ниләрен ясарга һәм арасын матурлабрак та ясасым килә. Һәм күңелемдә һәрбер төймәсе саен бу бала минем дисмем тоткан балалар исәнемен кайтсыннар, исәнемен дошман пүләләр тимәсен дип тели Аллаһтан сорый тезәм мин аларны. Баланлы һәм Шуган авылы халкы бәләкәй генә авыл булуларына карамастан махсус хәрби операция башланганнан бирле гуманитар ярдәм җибәрүдә дә бик актив катнашалар. Төрле медикаментлар алу, кирәк яраклар алу өчен финанс ярдәмен дә күпләп җыялар алар. Җибәргән әйберләр бик күп булды, бер кашанда буш җибәрмибез, шәмнәрне бик күп әзерлибез, менә ипиләр, şeyler ясыйбыз, тукмаш кисәбез инде. Мин үзем ансында катнашмыйча калганым юк, бик яратам. Тукмаш кисү ниләрен кызлар да бик теләп киләләр менә хәзер мендәрләргә. Акчалата да ярдәм итеп җибәргән кешеләр була инде. Буш җибәрмибез, Аллага шөкер. Исемле посылкалар күп төрле ярдәмнәр дә китә мәрхәмәтле йөрәк волонтерлар төркеме тарафыннан. Волонтерларның теләге бер, бар егетләрдә җиңү белән исән-сау әйләнеп кайтсыннар диләр алар. Фәридә Ганиетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.